Hayırlı kech dostlar. Исәннәрмесез? Сәхнәдәш тапшыруына кунаклар очраклы гына килми. Кемнең иҗаты белән таныштырабыз? Кемнеңдер иҗаты безгә үтә дә кызыклы. Кайберәүләрнең шатлыклары белән уртаклашыр өчен һәм бүгендә очрашыр өчен сәбәпләр бар. Студиябызның кунагы Татарстанның халык Башкортстанның атказанган артисты Гүзәл Уразова. Хәерле кич, Гүзәл. Хәерле кич, Болгар радиосы. Хәерле кич, минем сәхнәдәшем. Инде бүген Айгөлем. Инде менә бүгенге кичне бергәләп рәхәтләнеп үткәрик әле. Рәхәтләнеп сөйләшеп, җырлап, тере тавышка җанлы концертыбыз әлеге тапшыруыбызны сәхнәдәш тапшыру Татарстан Яңа гасыр телеканалы заказы белән әзерләнә. Гүзәл, инде лайыклы һәм мәртәбәле исем алуыгыз белән котлыйм әле. Бәлки иң беренчеләрдән булып та булмас, әмма радио эфирында иң беренчеләрдән булып булсын әле. Сез беренчеләрдән рәхмәт яусын барчагызга, кадерле радио тыңлаучыларыбызга, кадерле тамашачыларыбызга, халкыбызга зур рәхмәт. Менә шушы зур уңышка ирешергә әлбәттә без инде кулда-кул тотынышып халык белән килдек. Ничә еллар, менә 15 ел инде без иҗат итәбез. Минем җаным һәрвакыт минем театрыбыз янәшәдә китеп барган, һәрвакыт минем өйдә исән-сау балаларымны саклап торган әти-әниләремә рәхмәт, балаларыма рәхмәт түзгән өчен шушы еллар дәврендә сүз дә әйтмичә көтеп торганнар өчен. Шуңа күрә инде әлбәттә Татарстан безнең җитәкчелегенә, президентыбызга бик зур рәхмәт. Шундый зурлап, менә шундый зур исемнәргә лаек дип тапкан өчен, минем дә исемне шушы тарихка кертеп калдырганыгыз өчен барчагызга зур рәхмәт, кадерле дуслар. Артист өчен танылу гына түгел, бәяләнү дә мөһим, шулай бит. Инде икесенә дә ирештегез. Танылу да бар, бәяләндегез дә. Соклангыч рәхмәт әйтәсе килә иҗатыгыз өчен, гомумән татар җыр сәнгате үсешенә керткән өлешегез өчен. Рәхмәт. Тик исемле булдык та тынычландык дигән сүз түгел бит әле, шулай бит, Гүзәл. 99 елда килгән идем мин Казанга. Мине монда беркем белми иде, мин дә берсен дә белми идем. Менә ул вакытта әлбәттә теге эштән ниндидер хыял да йөрмәгәндер. Чөнки ул вакытта мин хыялланырга да курка идем. Нинди җырчы булырга? Мин бөтенләй журналист булырга дип килгән кеше бит инде. Шуңа күрә әлбәттә ул вакытта хыял да юк иде күңелдә. Инде бүгенге көндә танылу гына түгел, әлбәттә монда зур исемнәр булдыру. Ул үзеннән үзе ничек әйтим инде. Мин гомер буе җырлыйм. Шын күңелдән җырлыйм, халык өчен җырлыйм. Алар да минем белән бергә кушылып, менә шушы җырларымны күңелләрендә саклап, һәрбер ел сайын шушы залга тутырып, беркемнән сорамыйча үзләре теләп шушы залга киләләр икән. Димәк, инде миңа исем әлбәттә күңелгә тагы да күбрәк рух исти дип әйтим. Эшләргә дәрт бирә, омтылыш бирә, алга таба ниндидер зур максатларга ирешергә ниндидер мөмкинчелек бирә. Ләкин менә тамашачы белән ничек без менә шулай атлап килдек, исемнәрен дә бирә бардылар. Аллага шөкер, менә үз вакытында билгеләп, күңелгә шундый нур өстәп җибәрүчеләр безгә зур рәхмәт инде. Бүгенге көндә без атлыйбыз, киләчәккә Алла бирсә, шуңа күрә тукталып калмыйбыз. Исем булгач сөенәбез дә, алга атлыйбыз, Аллага шөкер. Әлбәттә, менә бүгенге көн артистлары өчен, әйтик әле, яңа гына сәхнәгә баскан җырчылар өчен, артист булам дип, нәкъ менә кайчандыр синең кебек яңа башкалабыз Казанга килгән җырчылар өчен нинди киңәш бирер идең, Гүзәл Уразова, халык артисты буларак? Киңәш нинди бирер идем? Бер вакытта да бер нәрсәдән курыкмаска, һәрвакыт үзеңә ышанырга һәм инде менә Ходай Тәгалә ул барыбер ризыгын кая төшкән шунда җиртә. Ничектер язмыштан узмыш юк. Мин шуңа инандым. Чөнки мин әлбәттә әйтем, кабатланасым килми, ләкин менә язмыш ничек кушкан шулай була. Шуңа күрә һәрвакытта урынлыча гына, бик үзеңә ышанып кына, үзеңнең эшеңне яратып, менә шушы алдагы юлларга атласаң, барсы да Аллага шөкер алга чыгып тора, яхшы кешеләр очрап тора. Шуңа күрә мин менә шуның белән бәхетле, Аллага шөкер. Киңәш итәсем килми, чөнки мин киңәш итәргә әллә ни теге 80 ел яшәгән кеше түгел бу дөньяда. Әмма ләкин миңа да киңәш бирделәр һәрвакыт. Менә кайсыдыр мизгелләрдә мин киңәш алып, үземнең остазларымнан киңәш алып яшәдем. Инде бүген әзме күпме булса да остаз буларак булсам инде, мин үземнең киңәшләремне менә
кайвакыт журналист дип әйтәм бит әле, Әйе. кичкенәдән бирле теге язырга әзмәс теге яратуым бар минем. Шуңа күрә менә 3нче китабым чыкты, ничек җырчы булырга дигән. Менә шунда Бар инде киңәшләр дә шундамы? киңәш түгел, минем үткән юлым кергән анда, һәм инде шушы китапны бәлки укысалар, менә алар инде үзләренең менә ничек юллар, ул юлларны мин ничек үттем, үземнең мисалда күрсәтәм инде мин аны. Киңәш кебек шунда да кирип укып карый алалар дип әйтәсем килә инде. Исем алу. Элек бәлки бу чыннан да көтелмәгән булгандыр. Тик хәзер заманасы башка инде аның гүзәл. Исемне артыннан йөреп алырга кирәк дип әйтәләр. Һәм кәгазь тутыру хезмәтеңне күрсәтү мәслихәт хәзер. Синеңчә бу дөресме? Ну, кәгазьсез булмыйдыр инде ул. Кәгазь тутырырга кирәк, вакыты җиткәч менә бездән дә сорадылар, кәгазегезне тутырыгыз, сезгә кирәк булса без аны эшләрбез дип. Шуңа күрә без инде ничек 15, мин менә 99 елда килгән идем, бүгенге Әйе. көндә ничә ел була инде? 15-16 ел була инде, әйме? Һәм әйтергә кирәк, менә 16 елдан соң инде мин инде батырчылык итеп, шушы кәгазьне тутырып бирергә булдым. Һәм бер сүзсез безгә бу исемне бирделәр. Һәм мин уйлыйм, урынлы да булгандыр. Бу лаеклы да. Һәм лаеклы да булгандыр. Ансын инде халык үзе хәл итә. Халык инде күптән миңа, син күптән халыкныкы инде күптән. Ни әйтәм, мин бит аның өчен йөрмим, аның артыннан йөргән кеше түгел мин. Ни әйтәм, миңа ничек сез булсагыз, миңа шул җитә дип. Инде бүген менә шундый исем булгач, әлбәттә, сөендерә. Әлбәттә, тутырырга кирәк инде. Аннан башка булмый. Аннан башка булмыйдыр. Исемле һәм исемсез артистлар күп хәзер. Артистлар гомумән күп хәзер, әйме? Күп. Элек санаулы гына булган булса, хәзер бик күп. Хәтта без белмәгәннәре, без шушы өлкәдә кайнап, торып та белмәгәннәре бар. Лаеклылары да бар, түгелләре дә бар араларында. Әйтик, бер-ике җыры булып та атказанган, яисә халык алдында танылып та исеме булмаган. Хезмәте югары булмыйча да халык исемен йөртүчеләр хакында фикереңне ишетәсем килә минем. Фикерем нәрсә? Мин берсендә яманлап кемнедер өстен куеп әйтәсем килми, ләкин сез кайбер әйберләрдә дөрес фикерләр әйтәсез. Кемдер менә күп еллар йөреп, инде аны сорап йөрми ул аның артыннан. Һәм шуңа күрә уйлыйлардыр, бирелер әле дип, минем кебегрәк инде. Булыр әле, вакыты булыр әле дип. Кемдер инде тизрәгрәк буңа ирешәдер. Үзегез әйтмешли язадыр. Шуңа күрә без инде моны мин үзем аны теге уйлап утырмыйм бит инде. Әйдә тизрәк анда кемгә куйганнар микән дип. Эшлисең икән, эшләүдә урында бирәләр икән, димәк син моңа лаеклы. Кем инде ничек анда юлын тапкан, ансына инде мин бер сүздә әйтеп утыра алмыйм, чөнки минем хакым юк. Мин уйлыйм, менә чын мәгънәсендә җырчыларга лаеклы җырчыларга бирсә, мин сөенәм. Мин чын күңелдән сөенәм. Мин беләм ул кешеләрне сәхнәдә кемнәр эшли, кемнәр заллар җыя, кемнәр менә җил сызганы программалар өстендә эшләп, халыкка тәрбия биреп, кемнәр шушы балаларны шушы залга тартып китереп, кемнең җырларын җырлыйлар бу балалар. Мин аларны барсын да күреп торам, чөнки үзегез әйтмешли интернет челтәрдә, бүгенге көндә радиоларда, телевидениеларда барысы да бик матур күрсәтеп эшләтеп тора. Кем күпме җырлый, аны халык та белеп тора. Шуңа күрә монда инде сөйләү урынлы түгелдер. Монда халык килә икән синең тамашаңа, шуннан билгеледер инде ул. Бүген сөйләп утыру бәлки урынсыз да булыр, низәдә темаларны сөйләп күтәреп утыру бәлки урынсыз да булыр, чөнки тере тавышка җанлы концерт дибез. Ничек була ул тере тавышка җанлы концерт дип сорыйлар еш кына. Ул фонограммасыз дип әйтәбез, ләкин бар кеше дә аңлап бетерми. Ул плюссыз була. Җырчы килә һәм үз тавышы белән чын-чынлап җырлый һәм һич кенә дә шикләнмичә бүген рәхәтләнеп колакларны ял иттерәсе килә. Гүзәл, инде алга таба сүзне биреп, җырларың белән куандырсаң иде безнең тамашачыларыбызны. Бу җыр белән концертыбызны башлап җибәрәбез. Гөрләп яшәгез, рәхәт яшәгез дип әйтәм мин тамашачыга. Шуңа күрә чыннан да гөрләп башлап җибәрик әле беренче җырыбызны. Якыннар дуслар җыелса, дөнья түгәрәкләнә. Теләкләренең иң изгесен бүген
Qozonga tileysiler kile Selametlik sağlığı gül taşıp dursun Yollarınız her vakt akşam bulsun Şatlıkta ve xitte bu yemli jirde Tatulukta yaşarıga Selametlik sağlığı gül taşıp dursun Yollarınız her şam boy hem bul bulsun Şatlıkta ve xitte bu yemli jirde Yaşarıga Bizge yaşarıga Turmuş dengizdey dolqinli Aşkını vağa kunlar Dolqinlar birini de tugil bizge Şudan bulsun jilganlar Selametlik sağlığı gül taşıp dursun İlerigiz her şak boy hem bul bulsun Şatlıkta ve xitte bu yemli jirde Tatulukta yaşarıga Selametlik sağlığı gül taşıp dursun İlerigiz her şak boy hem bul bulsun Şatlıkta ve xitte bu yemli jirde Yaşarıga Bizge yaşarıga Көңілі мұңға толған шақта Жырлық әлі бір рәхетләніп Сағышларыға юл қоймай шәһәр шақ Яшик әлі сүйініп Сәләмәтлік саулығы гүл ташып тұрсын Илерігіз hər шақ бай һәм мол болсын Шатлықта бәхетте bu yemli jirde Tatulukta gürletip Selametlik sağlığı gül taşıp dursun İlerigiz her şak boy hem bol bulsun Şatlıkta bәхетте bu yemli jirde Yaşarıga Selametlik sağlığı gül taşıp dursun İlerigiz her şak boy hem bol bulsun Şatlıkta bәхетте bu yemli jirde Tatulukta Qozonlarda Selametlik sağlığı gül taşıp dursun İlerigiz her şak boy hem bol bulsun Şatlıkta bәхетте bu yemli jirde Yaşarıga Bizge yaşarıga Татарстанның халық, Башқұртстанның атқазанған артисті Гүзәл Уразова студиябызның қонағы. Илдар ник юк дип миннән хәзер сорый башладылар. Без аларны бергә күрергә күнеккәнбез. Нигә Илдар белән бергә чакырмадың Айгөл дип яза тыңлаучыбыз. Моңа җавап бирергә әле мөмкин булса. Юк, Айгөл безне бергә чакырды, ләкин Илдарның башка эшләре бар, шуңа күрә ул бүген килә алмады, ләкин сезгә күп сәламнар әйтеп җибәрде. Һәм инде мин сөйнеп әйтәсем килә, Илдар турында сүз кирип киткәч, әле менә әле генә биргән соравыңны дәвам итеп, исемсез дип һәрвакыт миңа инде исем биргәч тә Гүзәл нишләп сиңа гына ул исемне бирәләр, нишләп Илдар һаман синең яннашыңда 15 ел эшли, нишләп аңа бирмиләр дип әйтәләр. Шуңа күрә инде менә әйтәсем килә, шулай ук Татарстан Республикабыз президенты карарына кул куелган, ул инде 16 апрель көнне булган дип ишеттек без. Шуңа күрә инде Алла бирсә 27 көнне безгә расмий рәвештә тапшырачаклар. Инде Илдарны да тулы исеме бар, Татарстанның атказанган артисты исеме бирелде. Шуңа күрә инде мин аны чын күңелдән тәбриклисем килә бу исеме белән. Һәм сез менә Булгар радиосы тамашачылары, тыңлаучылары беренче ишеттегез. Мин инде бик сөйнәм аның өчен, чөнки чыннан да кулга кул тынышып без күпме еллар менә шушы юлларны бергә уздык. Иҗат өстендә бергә кайнашабыз. Илдарның өлеше инде күптән зур кирде. Ул инде иң беренче чиратта 2003 елда ук әле мин башта җырлый башлаган чакларда гына Илһам Шакиров исемендәге конкурсның бер гран-при иясе булып Минтимер Шариповичыбыз үзе шушы лайыклы исемне тапшырган иде. Шуңнан соң менә мин инде һәрвакыт Илдарга сокланып карап тыңлыйм аның җырларын. Ул моң иясе, моң шишмәсе. Шуңа күрә мин бик шатланам бүген. Илдар сезгә зур сәлам әйтеп калды.
Һәм ул да тыңлыйдыр әле Шундый безне. күп шатлыклы хәбәрләр белән килгәнсең икән бүген, Гүзәл. Менә- Бик рәхәт, менә шундый шатлыклы хәбәрләр. Чыннан да көндә булмый билгеле, ләкин ешрак булсын иде гаиләгездә. Әйе, шулай булсын. Амин. Рәхмәт. Быелгы сезонда гомумән алга куйган максатларыгызга ирештегезме? Мәскәү тамашачысы алдында да бит әле зур имтихан тоттыгыз, ансы да җиңел булмагандыр. Әмма моны башкардыгыз. Афәрин һәм төп максат нидә иде монда? Бүгенге көндә инде үзебезнең төп сәхнә дип әйттегез бит инде. Әйе. Чыннан да Рәсәйебезнең төп сәхнәсе 7000 кеше җыйган тамаша залы. Инде ул залда нинди чаралар гына, кемнәр генә җырламаган. Һәм шушы менә зур сәхнәдә татарлар җырласыннар дигән бик зур теләгем бар иде. Ләкин бу сольный проект булды. Шуңа күрә менә моңарчы татар концертларында булмаган зур дәрәҗәле концерт булсын дип теләгән идем. Һәм мин уйлыйм, барлык аяк үрә басып кул чапкан тамашачылар моңа дәлил булгандыр. Һәм кайткач та бик күп масса күләм чаралары яздылар, күрсәттеләр, сөйләделәр. Сөендем инде, әлбәттә. Чөнки зур эш эшлисең, кемдер ишетми, күрми калырга мөмкин. Бүгенге көндә Аллага шөкер, бөтен масса күләм мәгълүмат чаралары эшләп торалар. Һәм инде бу хакта яздылар һәм мин бик сөендем кайткач. Мәскәү тамашачысы ул бүтән диләр. Үзгәлек нәрсәдә? Ул бүтән нәрсәдә? Ул күпне күргән, күпне белгән, күпне кичергән дип әйтер идем мин. Сайланып кына Сайланып кына карый, ләкин аның шундый җаны бар эчендә. Менә аларга гына хас булган үзләренең телләре, менә үзләренең гореф гадәтләре һәм ул барысы да менә шушы бер анда яшәүчеләрнең ишенә сыйган ул. Аларның үзләренең җырлары да бар. Алар күңелле кешеләр, рух күтәрә торган шундый бер нәрсәгә бирешмичә яшәгән кешеләр. Анда шуңа күрә алар менә залга киләләр һәм ул менә залдан бер килә шушы энергетика. Һәм алар алдында чыгыш ясау икеләтә зур бәхет. Гүзәл Уразовадан инде энергетика, инде энергия, инде җылылык килгәнен мин хәтта аңлатып та бирә алмыйм. Аны камераларда, аны радио эфирдә җиткерә алмый торгандыр бәлки. Ләкин аның үзенә генә хас моңы бар. Аның үзенә генә хас җырлары бар. Әйткәнемчә, ул Гүзәл Уразова. Һәм тагын бер җырны бүләк итик әле, мөмкин булса тамашачыларыбызга. Бүләк итәсем килә минем иң беренче елларда җырланган җырым. Ул бүгенге көнгә кадәр бик актуаль. Аны сорыйлар бөтен җирдә. Ул чыннан да барыбызның да, минем дә хәтта үземнең дә иң яраткан җырларымның берсе Рәхмәтлемен Ходаема дип атала. Мин гомумән Худайга рәхмәтлемен менә шушындый көннәр күргәнемә. Үстерәләр сөйіп улым қызым дейіп, тидірмеше җилләр яңгырлар. Әттиәниләрне үзебездә шулай яши алсак иде гел зурлап. Рәхмәтлемен Ходаема, рәхмәтле мин һәр көнегә. Әттиәни булсын һәр кемгә. Рәхмәтлемен Ходаема, рәхмәтле мин һәр көнегә. Әттиәни диеп дә шу насыйп булсын һәр кемгә. Туар көннәрдә, туган көннәрдә сөенешләр генә китерсен. Оныкларын сөеп, улым кызым диеп, дәшүләре
şadlığınıdırsın. Rahmetli ben Xudayıma, rahmetli min her günüge. Ettiyeni deyip de şu nasip olsun her kimge. Rahmetli min Xudayıma, rahmetli min her günüge. Ettiyeni deyip de şu nasip olsun her kimge. Ömürler tez öte, ayrılışda jite, üzgelenip kala bağırlar. Ettiyenilerini isen şaklarında yaşayasak idi kadirler. Rahmetli min Xudayıma, rahmetli min her günüge. Ettiyeni deyip de şu nasip olsun her kimge. Rahmetli min Xudayıma, rahmetli min her günüge. Ettiyeni deyip de şu nasip olsun her kimge. Ettiyeni ebi babay girek bir dolu her kimge. Nasip olsun her kimge. Nasip olsun her kimge. Nasip olsun her biringizge. Rahmet olsun. Merhamet şundi yudıra, kirek iken şaşın hisleri bilen başkaların tamam juyudıra. Merhamet dolu şundi sirli üze, bir tanada komanda ullay, yüreklerini güne tüzüp dursun, yaralı da üzü davalay. Merhamet dolu şundi sirli üze, bir tanada komanda ullay, yüreklerini güne tüzüp dursun, yaralı da üzü davalay. Merhabetni anlap bulmayı hiç de, kütmesen de gelip jite o. Şu halkada senin uyularını kütmegen de senin gide o. Merhamet dolu şundi sirli üze, bir tanada komanda ullay, yüreklerini güne tüzüp dursun, yaralı da üzü davalay. Merhamet dolu şundi sirli üze, bir tanada komanda ullay, yüreklerini güne tüzüp dursun, yaralı da üzü davalay. Merhamet şundi sirli üze, aşık ite iki yürekine,
Kavuştursa aşık yüreklerine Dime kul mehabet girekler Mehabet oluşundu sırrı üze Bir tanada kavata ullay Yüreklerini güne düzüp dursun Yaralı da üzü davalay Mehabet oluşundu sırrı üze Bir tanada kavata ullay Yüreklerini güne düzüp dursun Yaralı da üzü davalay Yaralı da üzü davalay Ha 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 Hey Ha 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 Hey Qozon Кызыгыз турында сорау бирәсем килә. Мәскәүгә кадәр барып, Мәскәүгә кадәр барып, Мәскәүнең зур сәхнәсендә Эллари чыгыш ясады. Әйе. Бу гомумән тамашачы өчен дә шаккаткыч булды. Бу үзегез өчен дә шундый Юк, зур. иң беренче чиратта ул минем өчен шаккатыч булды. Шуны әйтмәкче булам. Үзегез ничек, нинди реакция булды? Мин югалып калдым, дөресен генә әйтим. Без бит инде бу концертка ярты ел элек әзерләнә башладык. Дөресен әйтим, бик авыр булды. Мин кайвакыт тайпылып та куйдым. Әйтәм, нигә кирәк булды микән? Чөнки чыннан да җаваплылык бик зур иде. Без аны бик аңлыйдык һәм миңа инде һәрвакыттагыча Илдар үзенең сүзен әйтеп, бәбәем, барсы да яхшы булыр. Менә ничек уйланган, шулай килеп чыгыр әле, күрерсең дип һәрвакыт миңа теге үзенең сүзен әйтеп торгач, миңа ул әйткәч рәхәт булып китә иде инде. Менә шул көннәрнең берсе мин инде гастрольләрдә кайттык та Илдар инде студияга кулык штаб бит инде һәрвакыт әйдәле дип Элларин алып кирип яздырган күрәсең, инде яздырганнар да бер куплет кына инглизчә булып чыккан инде, нинди җыр яратасың дип сорагач, инде алар миңа соңрак кына сөйләделәр моның тарихын. Миңа җибәргәннәр SMS итеп WhatsApp'тан, мин хәзер килеп төште. Бу кызны да Кремльгә алабызмы әллә дип сорау язган астында. Әйе. Мин тыңлап карадым да, кем икән инде бу, мин әйтәм. Вроде бы Агилерага да ошамаган, әйтәм, берәр инглиз җырчысы дип уйлыйм бит инде мин моны хәзер. Ә моңар шикелдә ишеткәнең булмады, әйме? Эллариның җырлаганын алай. Инглизчә гомумән ишеткәнем юк. Балаларым дигән җырны без Әйе, сәхнәгә әйе. чыгып кына җырлыйдык. Ни күп еллар җырлыйбыз бит инде ул җырны. Хәзер теге татарча күнеккән тыңлап ишетеп, инглизчә булай җырлагач, мин ален бит аны акцентта сизелми анда. Шул хәтлем теге профессионал Профессиональ, әйе. җырчы җырлаган күк. Мин әйтәм, Ходаем, мин әйтәм, миңа берәр дуэт итеп җырларга дип киңәш итәм икән, тәкъдим итәм икән инде бу кызны дип әйтәм. Кем соң ул? Мин әйтәм, мин бутыйм, әйтәм, мин бәлки әйтәм, ялгышырмын, исемен әйтсәң, кем соң ул дип әйткәч, соң танымыйсыңмы әллә ди? Юк, әйтәм, танымыйм, кем соң ул? Соң Эллари бит инде ул ди. Шулай дигәч, мин ышанмадым. Кирдем студияга, әйтәм, җырла әле, син хорошо җырлап күрсәт әле. Юк, шуннан да җырлап күрсәттем менә. Бергә бер инде менә. Шуннан соң гына аңладым, Эллари безнең шуннан да җырлый икән. Is it just our bodies? Are we both losing our minds? Is all the reason you're holding me tonight? 'Cause we're scared to be lonely. Do we need somebody just to feel like we're alright? Is all the reason you're holding me tonight? 'Cause we're scared to be lonely. Ә бу юнәлеш белән китәм дип уйласа, бу юлны сайлыйм дисә, хуплыйсызмы? Мин юлына кисеп төшмәячәкмен, чыкмаячакмын, чөнки мин менә бүгенге көндә үземне мисал итеп куялам. Чөнки булды шундый вакытлар, мин 9нчы класстан соң да китермен дип уйлаган чаклар булды һәм шул вакытта миңа әти: "Юк, кызым, син юридическийга бармыйсың.
дигәч, мин туктап калдым. Һәм мин шул көннән бирле әтигә рәхмәтле, чөнки ул менә ничектер дөрес юл күрсәтте. Ничек ташылап китим, ничек ялгыз идим, сені буйында үскән талларны. Ага шишмәләрдә, белмим нишеләргә дә, ташылап китә алмам аларны. Китсәм туган яктан, читтә бәхет тапмам, яшәрмен гел җанны телгәлә. Җырлыйм туган якта, җырлыйм сезнең хакта. Кайыннарым белән бергәлә. Җырлыйм туган якта, җырлыйм сезнең хакта. Кайыннарым белән бергәлә. Саксофонда Муса Маликов. Елашырлар инде, җырлашырлар инде, мин талларга туган диярле. Әгәр китсәм алар, янкеләр таллар, китәчәкләр миңа иярә. Китсәм туган яктан, читтә бәхет тапмам, яшәрмен гел җанны телгәлә. Җырлыйм туган якта, җырлыйм сезнең хакта. Казаннарым белән бергәлә. Җырлыйм туган якта, җырлыйм сезнең хакта. Болгарларым белән бергәлә. Туып үскән шушы җирнең мин бер кошы, китәргә дип канат кагына. Кайгы шатлыкларым, шатлык сагышларым, җибәрмәсләр туган ягымнан. Җырлыйм туган якта, читтә бәхет тапмам, яшәрмен гел җанны телгәлә. Җырлыйм туган якта, җырлыйм сезнең хакта. Кайыннарым белән бергәлә. Җырлыйм туган якта, җырлыйм сезнең хакта. Кайыннарым белән бергәлә. Кайыннарым белән бергәлә. Казаннарым белән, казаннарым белән, болгарларым белән бергәлә. Ромашкалар сөю чәчәге ул, мәхәббәтне сүзсез аңлата. Мәңге җавап эзли бер сорауга, яратмыйдыр бәлки ярата. Мәңге җавап эзли бер сорауга, яратмыйдыр бәлки ярата. Ромашкалар өмет чәчәге ул, кояшлы ак бәхет өләшә. Минем кебек мәхәббәтне
düşün Соңғы ташға қадар күрәшә Ромашкалар өмет шәшәге Құяшлы ақ бәхет үләшә Минем кебек мәхәббәт өчен Соңғы ташға қадар күрәшә Ромашкалар минем шәшәгем Бүлә гитте аны сөйгәнем Бер кемгә дә әйтми торган серне Мин аларга гына сөйләдем Бер кемгә дә әйтми торган серне Мин аларга гына сөйләдем Ромашкалар өмет шәшәге Кояшлы ак бәхет үләшә Соңғы ташға қадар күрәшә Ромашкалар өмет шәшәге Құяшлы ак бәхет үләшә Минем кебек мәхәббәт өчен Соңғы ташға қадар күрәшә Яратмай Ярата Ярата Ла-ла-ла-ла Ромашкалар урман шәшәге Яқты бизәкләре болынның Күреген сайын сезгә өләшәләр Рәхәтлеген бергә булуның Ромашкалар өмет шәшәге Құяшлы ак бәхет үләшә Минем кебек мәхәббәт өчен Соңғы ташға қадар күрәшә Ромашкалар өмет шәшәге Құяшлы ак бәхет үләшә Минем кебек мәхәббәт өчен Соңғы ташға қадар күрәшә Минем кебек мәхәббәт өчен Соңғы ташға қадар күрәшә Гүзәл Уразова һәм шулай ук Муса Маликов саксофонда. Муса, сезнең төркемегезгә ничек килеп эләкте? Гүзәл, мөмкин булса, сөйләбез әле менә бу микрофонга. Ничек шулай? Иң яхшыларыңны чыгансыз бит үзегезгә. Быел 15 ел мен әйтәм, менә шундый зурлап юбилей уздырабыз, шундый танылган музыкантлар чакырасыбыз килә дип уйлаштык һәм менә Аллага шөкер, Муса инде ничә еллар чит илдә иҗат итеп кайтып, үзенең дә менә туган якларын онытмыйча йөргән Муса инде безнең төркемебезгә килеп эләкте. Ул безнең өчен зур бәхет. Мин аны ничек тә сөйләп бетерә алмыйм, чөнки ул дөнья күләм танылган музыкант. Беренчедән әйтергә кирәк, ул Рихард Вагнер исемендәге дәүләт премиясе лауреаты. Ул инде дөнья күләм танылган менә шушы премия. Икенчедән инде 18 ел ул Германия консерваториясында укытучы булып эшли, профессорыбыз. Үзебезнең бит инде знаменитый Мусабыз бездә быел менә шушы җырларны җырлаганда да мин инде һичшиксез менә бер нәрсә уйламыйча төрле җырны җырласаң да шундук ләктереп алып китә, уйный, чын мәгънәсендә профессионал күз тимәсен, менә ул инде үз профессиясына дип әйтимме соң бирелгән кеше шул хәтлем үзенең гомерен шушы менә сәнгатькә биргән кеше дип әйтәм. Чын иҗат кешесе. Әз генә юнәлешләр турында сөйләшеп узыйк әле. Гүзәл, гомумән җыр сәнгатендә юнәлешләр бик күп бит инде алар. Татар җырын рок, әйтик, джаз, яисә альтернатив юнәлештә башкаруга мөнәсәбәтеңне беләсе килә минем. Альтернатив башкаруга мин бик уңай карыйм. Ни өчен дисәгез, бер урында гына торсаң, бер урында каласың. Шуңа күрә, әлбәттә, безнең эстрадабызда
зур үзгәрешләр кичерә бүгенге көндә дә һәм кичерәчәктә бу инде туктатып кала торган процесс түгел дип әйтим мин, чөнки әлеге дә баягы бүгенге көндә интернет селтәре барыбызга да күпкә алданрак барырга, адым ясарга мөмкинчелек бирә. Шуңа күрә күпләре инде безнең шул ук яшьләр булса да бүгенге көндә инде чит ил музыкасын алар барса тыңлыйлар, ишетәләр, беләләр, күрәләр. Һәм әйтергә кирәк, безгә генә хас булган моңны саклап калып, төрле юнәлешләрдә бүгенге көндә җырласаң да, безнең җырны да шулай ук һәрбер тамашачыга җиткезү мөмкинлеге бар. Ләкин аны дөрес итеп, урынлыча, вакытлыча гына итеп бирә белеп кенә эшләсәң, миңа калганда безнең эстрадабызда музыкантлар да, җырчыларыбыз да бик остазларыбыз бар. Аны эшләргә мөмкинчелегебез безнең барыбызның да бар. Шуңа күрә аның өстендә әз генә түгел, күбрәк эшләргә кирәк. Әйе. Бер урында тукталып тормыйбыз дип әйтүдән чыгып, тагын бер сорау. Гомумән, сезнең бит инде менә 15 ел элек сезнең программа ул бер төрле булган һәм бүгенге көнгә кадәр ул билгеле шундый үсеш алган инде, үзгәлекләр, үзенчәлекләр, әйтик, башкару манерасында, шулай ук җырларда, шулай ук составта, коллективта, замана таләбеме, әллә инде гел бер урында туктап калмас өченме, халык таләбеме, халыкка ничектер ниндидер яңалык җиткерү таләбе микән бу? Сез бөтен нәрсәне әйтеп бетердегез үзегез. Минем җавапка. Шундый гадәтем бар минем, гүзәл. Үзем сорыйм, үзем җавап бирәм. Әйе. Бу инде замана таләбе дә, халыкның күңеле нәрсә теләгәне дә. Чөнки безнең тамашачы ишетергә теләгән җырларны безнең дә җырлыйсыбыз килә. Ләкин мин һәр вакытта менә мин инде патриоттыр дип әйтеп йөртәм инде үземне. Беренче елларда җырланган җырларда без төшереп калдырмыйча бүгенге көн репертуарыбызга кертеп җырларга тырышабыз. Халык җырларында шулай ук мин бер концертымнан да халык җырларын төшереп калдырганым юк. Миңа ул аеруча ошый һәм тамашачылар да миңа калганда аны ишетеп үтмәсәләр, концерт ничектер китегрәк булды сыман тоела. Шуңа күрә без инде бүгенге көн замана музыкасында бирәбез бер рәттән һәм шул ук вакытта үзебезнең безгә генә хас булган моңны сакларга тырышабыз. Һәм тамашачы менә безнең тамашачы ул 1+ һәм 80+. Безгә күпкә авыррак менә концерт вакытында һәрбер тамашачының күңеленә үтеп кергән җырны да җырлап бирү. Бәлки төшеп тә каладыр. Ансын да әйтмичә узалмыйм. Ләкин менә без тырышабыз һәрбер тамашачының күңелендә булган җырны җырларга. Һәм ул ничектер менә килеп чыга, 15 ел эчендә сез үзегез әйтеп киттегез, күп программалар булды, күп үзгәрешләр булды. Без инде театральләштергән программаларда эшләдек. Ул иң беренче менә утлы матур сәхнәләрдә куя башлаган идек заманында. Мин исемдә теге тагын мактана дип әйтмәсләр инде. Миңа калганда менә 2002 елда минем беренче концертым булды. Ялгышмасам, пирамида ачылган вакыт иде ул. Һәм менә шушы беренче концертта менә баннер дип йөртәбез бит хәзер менә шул көндән минем фотоларны элеп шунда баннер ясатканнар истә әле бүгенге көндә. Менә бүгенге көндә дә алар бар. Шуңа күрә без инде замана да үзгәргән ниндидер техник үзгәрешләрне дә кертеп, ничектер менә һәр вакыт үзебезнең программаларыбызда программаларыбызны байытып, шоурак булсын, матуррак, тамашачы, зауклырак программалар булсын дип тырыштык. Һәм менә без бүгенге көндә дә әле менә хәзер безнең сезоныбыз төгәлләнде дип әйтим инде. Хәзер Сабантуй сезоннары башлана, Алла бирсә. Менә сезонны төгәлләк без инде бүген үк баш авырта башлады. Нинди программа белән без 16нчы сезонда чыгачакбыз дип. Шуңа күрә без һәр вакыт моның өстендә уйлыйбыз. Тере тавышка җанлы концерт дибез. Сәхнәдә тапшыру Татарстан Яңа гасыр телеканалы заказы белән әзерләнә. Гомумән, кеше концертка җанлы тавыш тыңлый дип килә. Әмма күп очракта көтелгәннәре акланмый. Һәм җырчы 3 сәгать дәвамында бары тик тере тавышка гына җырлый аламы? Бераз шик тә туа хәтта кайберләрендә. Бу физик рәвештә мөмкин микән? Гомумән, сезнең концертларда ничә процент җыр тере тавышка җырлана? Безнең концертларда 100% тере тавышка җырлана җырлар. Мин моны рәхәтләнеп әйтә алам һәм хәзер кирәк булса 3 сәгатьлек программаны хәзер дә Мин бирә хәтта алам. шикләмим дә, гүзәл. Әйе. Чөнки әйтәләр, менә гүзәл сикерә дә ул сикергән арада ничек җырлый ул диләр. Мин
беренчедән алай сикергән кешене тагын да үзем белән гастрольгә алып чыгасым килә. Чөнки ул сикерү түгел, ул беренчедән әз генә бизәлеш кертү, минем кызлар белән дәртле иттереп биеп җибәрү, ул бүгенге көндә үзегез әйтмешләй заман Бул таләбе. элементлар булырга тиеш билгеле. Миңа калганда. Шуңа күрә без инде рәхәтләнеп дәртле биебез һәм ул шул хәтлем автоматик рәвештә бүгенге көндә миңа менә кирип калган. Мин аны менә сикереп торсам да мин җырлыйм. Миңа ул авыр түгел. Ул спорт белән шөгыльләнгән кебек миңа. Шуңа күрә әле мин менә хәзер сезнең белән җырлап торам, миңа монда 1 метр тегендә 1 метр монда китмәскә куштылар камерага сыйыр өчен. Шуңа күрә мин теге Коркып кына хәрәкәтләр ясыйсың. мин өйрәнгән биеп җырларга, менә шушы җырларны, мәсәлән, шуңа күрә әзрәк теге югалып та калдым дип әйтәм. Бераз чикләде киңлекне, әйеме? Мин әзрәк монда киңлекләр җитми башлады. Шуңа карамастан, менә рәхәтләнеп 3 сәгать буена мин концертларны бирә алам. Шулай ук Илдарда. Рәхмәт. Әйдә менә биеп җырлыйбыз. Әйдә биеп җырлыйбыз. Әйдә. Әйдә, бик рәхәтләнеп тыңлыйбыз. Бас әйдә ике бас дигән җырыбыз. Кемне битмәдек инде без бу җыр белән. Казаннарда bir җырлап биеп алыйк әле дуслар белән Айгөл белән. Килеп бас янныма, дәрт кермәсме җаныңа? Мин дә чыгып биим микән дип урыныңда утырма. Килеп бас янныма, бир кулыңны кулыма, бик әйдә бер әйләнеп Айгөл хакына. Бас, әйдә бас, бер булмаса ике бас. Баса безнең таптар ике түгел эшне бас. Баса безнең болгар ике түгел эшне бас. Сине яр, мине яр, без икебез дә бер пар. Бәхет шатлык алып килсен безгә язмышлар. Сине яр, мине яр, без икебез дә бер пар. Бәхет шатлык алып килсен безгә язмышлар. Бас, әйдә бас, бер булмаса ике бас. Баса безнең таптар ике түгел эшне бас. Баса безнең болгар ике түгел эшне бас. Син бар, мине бар, арабызда бар да бар. Кем булсак та бу биюдә һәммәбез дуслар. Сине бар, мине бар, арабызда бар да бар. Кем булсак та бу биюдә һәммәбез дуслар. Бас, әйдә бас, бер булмаса ике бас. Баса безнең таптар ике түгел эшне бас. Баса безнекеләр ике түгел унны бас. Баса безнең таптар ике түгел 20 бас Айгөл давай. Кем булсак та бу биюдә һәммәбез дуслар. Баса безнең таптар ике түгел унны бас. Бик зур рәхмәт. Гүзәл Уразова студиябезнең кунагы. Монда физик шулкадәр әзерлек кирәк икән. Гүзәл, мине беразна сулуымы капты. Шулаймы? Әйе, монда шулкадәр физик. Моның белән күн сайын шөгыльләнергә кирәк. Билгеле инде күн сайын концерт куйган җырчы өчен бу гадәти күренеш. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Гомумән, бүгенге тапшыру барышында әйтелгән һәр сүз тыңлаучы тамашачыбызның күңеленә барып җиткән. Дер дип уйлыйм һәм һәр җыр, Шулай булсын инде. һәр җыр әлбәттә безнең максатыбыз шул. Җырчыны нинди дә булса бер яңа яктан ачу. Кем өчендер бәлки бүгенге тапшыру барышында Гүзәл Уразованы яңа яктан үзенә ачкандыр. Кем өчендер бәлки Гүзәл Уразова моңарчы белмәгәндә шәхес булырга мөмкин. Нәкъ шушы тапшыру аша белгән булсалар, танышкан булсалар, таныштыра алган булсам, мин 2-ләтә, 3-ләтә, хәтта 100-ләтә дә шат. Гүзәл,
ijodiy уңышлар телим. Мин umuman баналь сүзләр әйтергә яратмыйм, әмма дә ләкин Кирәк миде? әйе, менә күңелегез ничек тели шулай иҗат итегез. Иҗатыгыз күп кырлы, киң кырлы булсын һәм иркен булсын. Иркен Амин. сулышны менә ничек алабыз, иҗатыгызда шундый сулыш алсын. Рәхмәт Яңадан яусын. яңа үрләр телим сезгә. Алла бирсә, рәхмәт яусын барчагызга, сезгә дә исәнлек, саулык белән шушы проектны алга таба алып барыгыз. Тагы да безне тамашачыларыбыз белән якыннан шушылай таныштырыгыз. Үзегез әйтмешли, кемдәдер, бәлки бүген беренче тапкыр танышкандыр безнең белән. Барчасын шушы тамашачыларны үзебезнең залларда күрәсем килә. Нәрсә әйтим, дуслар? Бер очрашу үзе бер гомер ди. Менә шулай очрашулар ешрак булсын. Иң мөһиме, бу дөньяда саулык кирәк. Калганы була да аның. Эшләр бездә. Теләк кирәк. Һәм менә бүген бөтен нәрсә бар бу дөньяда. Аллаһка шөкер. Аллага шөкер дип кенә яшик. Бар нәрсәне табып була бу җирдә. Табып була эшне, акчаны. Сатып алып була зур байлыкка, чит илдәге гүзәл бакчаны. Тик сатылмый җирдә сәламәтлек. Сатып алып булмый бәхетне. Кире кайтарып булмый, бер югалтсаң бу дөньяда әтиәнине. Шуңа күрә яшәгәндә, дуслар, кадерен белик әтиәнинең. Алар безгә гомер бүләк иткән иң газиз кешеләр түгелме? Бар нәрсәне табып була бу җирдә. Я табыла аның башкасы да. Ә югалтсаң әтиәнине, аларның бит булмый яңасы. Менә шушы сүзләр белән мин һәрвакыт әтиәниләремә баш иеп рәхмәт әйтәм. Бөтен нәрсәдән ям табыйк, бер-беребезгә игътибарлырак булыйк. Менә шушы дөньяга рәхәтләнеп яшик әле. Амин, шулай булсын. Студиябызның кунагы Татарстанның халык, Башкортстанның атказанган артисты Гүзәл Уразова иде. Ә без тагын бер атнадан сезне нәкъ тә шушы урында көтеп калабыз. Сәхнәдәш, Айгөл белән